Сәлам шаяннар! Сезне жырлы, моңлы тапшыру мәйданчыгында күрүебезгә бик шатбыз. Сез дә безне күрергә, ишетергә бик шаттыр дип ышанып калабыз. Эфирда жырлы селфи тапшыруы. Башлыйк! Сәлам шаяннар! Инде ничә тапшыру дәвамында сезнең белән шулай исәнләшәбез. Бүген дә үзебезнең традицияләребезгә тугры калдык. Чыннан да, сәлам сүзендә күпме фазиләтләр яшеренгән. Бер карасаң гади сүз инде, ләкин гади сүзләрдә кайчакта шул кадәрле тирән мәгънәгә ия була. Сәлам дип әйтү ул кешегә иминлек, тынычлык һәм сәламәтлек теләү. Әле кайберәүләр аны әйтеп кенә калмый, кем аркылы булса да җибәреп торалар. Ә менә сәламның ни өчен кайнар булуы безнең өчен мәгълүм түгел. Кем җылыткан аны, кем кайнарлаткан? Бу сорауга әле төгәл җавап тапмадык, ләкин безнең версия буенча ул кайнар йөрәктән чыкканда җылынгандыр дип уйлыйбыз. Җырларга килсәк, бу сүз татар җырларының 30%-ында кулланыладыр. Менә шулай кайнар итеп, җылы итеп сәламлибез сезне, дусларым. Үткән тапшыруда да без сезне шулай сәламләгәч, тапшыру ахырында менә шундый матур клип җыйган идек. Сүзләрнең тылсымы турында сәгатьләр буена сөйләргә буладыр. Әйткән сүз аткан ук дип юкка гына әйтмиләр, дусларым. Сөйдергән дә тел, көйдергән дә тел. Әйткән сүз аткан ук, теле барның иле бар. Әйткән сүзне кире кайтарып булмый. Рәшит, булды инде, әйдә текст буенча. Күп инде алар. Әйдә текст буенча. Үткән тапшыруда без сезгә җырлы бирем куйган идек. Әйдәгез әле искә төшереп алыйк. Инде күпме сулар акты, гөрләвекләр шылтырады, алар буенча күпме кагаз караплар йөзде, ә безнең сәламнәргә җавап итеп, сездән үтәлгән биремнәр килеп торды. Әфәрин, дуслар, гел шулай җавап биреп торыгыз. Чөнки тапшыру барышында без сезнең тавышларыгызны шул чак ишетмибез. Экраннар каршында безнең каравыгызны, бездән биремнәр көтеп утыруыгызны йөрәгебез белән генә сизәбез.
Бары тик киләсе тапшыру вакытында гына йөрәгебез алдамаганын аңлыйбыз. Язгы кояшка чыккан сыман, сезнең җырлавыгыз белән дә җылынып аласыбыз килә. Яхшы сүз күңел җылысы бит. Без начар сүзләрдән торган җырларны бирем итеп куймыйбыз. Юк, куймыйбыз. Сорамагыз. Тыңлыйбыз, карыйбыз, танышабыз. Беренче катнашучы. İkinci катнашучы. Üçüncü катнашучы. Dördüncü катнашучы. Безнең игътибарга лаек башка катнашучылар да бар. Һәркемдә матур сүзләр әйткәнне ярата. Шуңа дуслар, афәрин сезгә. Матур булган бу, көчле булган. Һәм беләсезме, бу юлы сезнең күңелегезне күрим дип кенә түгел, ә минем сүзләрем ихлас. Сезгә дә матур сүзләрне ихластан сөйләргә киңәш итәм. Әтиегезне, әниегезне яратасыз икән, аларга ничек яратканыгызны сөйләгез.
Берәр укытучыны хөрмәт итәсез икән, аңа ни өчен икәнен әйтегез. Күңеле булсын. Безнең тапшыруны яратып карыйсыз икән, тапшыру ахырында сезгә мейлны һәм Instagramны исегезгә төшерми калмабыз. Ихлас сүзләрегезне безгә дә языгыз. Сүзләрдән дә зуррак беләсезме нәрсә була ала? Ул күңел хәләтегезгә туры килгән гамәлләр. Әйтү бер. Тик әти-әниеңне тыңласаң, тәртипле булсаң, яраткан укытучыңның дәресен тырышып укысаң, яисә җырлы селфи тапшыруына видеоларыңны җибәрсәң, синең хисәреңдә беркемнең дә шиге калмаячак. Менә хәзер сүзләрен гамәлләре белән раслаган дусларыбыз ярдәмендә җыелган клипны карап алыйк. Бу балалар тәүфиклы, тәртипле булып үсәр дип ышанасы килә. Сүзләрегез җыр булсын. Киләчәктә дә сүз кешеләре генә түгел, эш кешеләре булып калыгыз. Хөрмәтле дуслар, шаяннар, җәй, каникул бөтенесен дә аңлыйбыз, ләкин җәй менә бу каникул шырлары сезгә бирелә ял итеп шундый түгел, шулай эшләр өчен. Һәм шуңа күрә без уйлап тордык та шундый фикергә килдек. Без барлык булган биремнәрдән бер солянка ясыйбыз килә. Шуңа күрә сез безнең сайтка кирип, андагы исемлектән теләсә кайсы биремне сайлап алып, шул биремгә җыр төшереп җибәреп, безнең тапшыруда янәдән катнаша аласыз. Һәм без көтеп калабыз, бездә биремнәр бик күп. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Dünyada күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Күбәләкләргә кунса гөлләр тибрәләм икән, күбәләкләргә кунса гөлләр тибрәләм икән, ул да мине сагына.
sağınğanda Kübellegimi tügelegim Asıl kışımı sanduğaşım Jırlap jiberem iken Bu beni sağınğanda Kübellegimi tügelegim Asıl kışımı sanduğaşım Jırlap jiberem iken Dağ astında salkını şişme tügere Dağ astında salkını şişme tügerek Işık barıp koytırıydım Kübellegimi tügelegim Asıl kışımı sanduğaşım Eğer bulsam kübelleg Kübelek gülge kungan gülde bulgaşı yasır Kübelek gülge kungan gülde bulgaşı yasır Minim künglim sina tarta kübellegimi tügeregim Asıl kışımı sanduğaşım Sindip künglimi kıyaşı Minim künglim sina tarta kübellegimi tügeregim Asıl kışımı sanduğaşım Sindip künglimi kıyaşı Gittik dostlar. Kübelek güllerge kunsa gülleri tibrelemiken Kübelek güllerge kunsa gülleri tibrelemiken Buldan yine sağınğanda kübellegimi tügeregim Asıl kışımı sanduğaşım jırlap jiberem iken Buldan yine sağınğanda kübellegimi tügeregim Asıl kışımı sanduğaşım jırlap jiberem iken Buldan yine sağınğanda kübellegimi tügeregim Asıl kışımı sanduğaşım jırlap jiberem iken Akışlarım kayta Min görmegen yırak şiirlerden Köller gözü kökten tımanlanıgan Haber aldım isken jillerden Köller gözü kökten tımanlanıgan Haber aldım isken jillerden Yollar ilter sizine doğan yaka Sağnolarım alıp gidegez Ol isen sağ diye ben hikayeme Akavrilar sivep gidegez Ol isen sağ diye ben hikayeme Akavrilar sivep gidegez Akkanatlı akışlarım ötü Yüreğimden yaramı kuzgatıp Bir şılbırga tizip doğan yaka Sağnolarım kaldım uzatıp Bir şılbırga tizip doğan yaka Sağnolarım kaldım uzatıp Sağışlarım kaldım uzatıp Sizдің қойнар сәлемлі жырлы видеоларыңызны mail адресында күтіп қалабыз. Шулай ук Instagram шилтеріне кірерге ұнытмағыз, һәм инде безнең тапшыруларны YouTube каналында карый аласыз. Якыннарыгызга хисләрегезне гел сөйләп торыгыз, һәм инде ул сүзләрне гамәлләрегез белән раслагыз. Бүгенгә шул, сау булыгыз.